Дакарда катнашучылар Гарәп ярым утравының Кызыл диңгез ярындагы иксез-чиксез чүлләрен гизеп йөри. Узган еллардан айырмалы буларак хәзер башка команда әгъзалары белән аралашу тыела. Оештыручылар мондый төр шикләүләрне коронавирус сәбәпле Дакар ярышлары тарихында әле беренче тапкыр кертә. Оештыручылар 2021 елда яңа маршрут әзерләгән. Беренче этап ахыргача диярлек вак ташлы булып чыкты. Көпчәк кенә чыдасын. Бу сынауны һәммәсе дә уза алмый. Башта барысы да аңлаешлы иде. Аннан соң без юлсыз урынга килеп чыктык. Яңадан артка борылып барып та карадык. Аннан соң югарыга мендек һәм тиешле җиргә килеп чыктык. КамАЗ мастер вәкиле Антон Шибаловка тишелгән көпчәкне алыштырырга 10 минут вакыт җитсә дә, ул көндәшләреннән артта кала. Йөк автомобильләре өчен мондый шартлар аеруча катлаулы. Узышның икенче өлешендә шул кадәр кыен урынга килеп чыктык. Йөк машиналары бөтенләй бара алмый, искиткеч катлаулы, тар юллар. Минем автомобильнең алгы пыяласы ботак эләгеп ватылды. Юлны шулай уздым. Айрат Мәрдиев махсус участокны зур тизлек белән уза, әмма навигация эшләмәгәч этапта артта кала. Дмитрий Сотников экипажы беренче, Дакарның гамәлдәге җиңүчесе Андрей Каргинов техник проблемалар белән бәйле 1 сәгатьтән артык вакытын югалта. Начало гонки только первый день, большая потеря времени. Куе тузан нык кымашаулы, юлда Айратны күреп алдык. Ул ярдәм кирәк түгеллеген ишарәләде. Гомумән көпчәкләре тишелеп туктаган машиналар күп булды. Узыш буҗра сыман маршрут буенча бара. Трассаның гомуми озынлыгы 8000 километр. Шуның 5000 чакрымга якыны махсус участоклар. 2021 елга Дакар ярышлары 2 атнага якын дәвам итәчәк. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.